Хәзер республикабызда бик күп газета, журналлар чыга. Әмма район халкы, шушы төбәктә яшәүчеләр үз халкының, үз авыллары гражданнарының ничек яшәве турында белергә тиеш. Ә бу хакта бары тик район газеталарында языла. Район газетын алу өчен, әлбәттә, әллә ни кирәк түгел. Бардың, язылдың, өеңә киләчәк. Иң күп яздырган, иң даими укучы кешегә, мәсәлән, бозау оту мөмкинлеге туачак. Бу зур мәртәбә. Шулай ук башка призлар да бар. Шуңа күрә районда яшәүчеләр бу газетаны, районда чыккан газетаны алып укырга тиешләр дип уйлыйм. Ә инде республика газеталарында анда төрле хәбәрләр, анда шушы районның, Теләче районының бөтен яңалыклары да басылып чыкмый. Бары тик район газетасында бөтен яңалыклар, көндәлек яңалыклар халыкка вакытында ирешеп тора.